Исәнмесез. Мин Каримова Альбина Альберт кызы. Миңа 25 яшь. Мин бүген сезгә үземнең туган авылым Түләнишма китапханәсе һәм аны ничек файдалану турында сөйлим. Китапсыз йорт, тәрәзәсез бүлмә дигән татар халык мәкале бар. Бу безнең авыл китапханәсенә бик тә туры килә торган гыйбрәт сүзләр. Идәннән түшәмгә кадәр тиеп тора торган зур тәрәзәләре белән балкып, үзенә тартып тора безнең китапханәбез. Эченә керсәң, гаҗәеп бай китаплар патшалыгына эләгәсең. Китап бакча, андагы язулар шул бакчаның гөлләре дигән безнең бөек акыл иясе язучы Каюм Насыйри. Китапханәгә кергәч, үзеңне кызыксындырган темага китапны сайлап, шуны кулыңа алып укый башлагач, чыннан да үзеңне бакчада гөлләр арасында хис итәсең. Әкияти гөлләр иленә кереп чумасың. Син шул әсәрдәге геройлар белән сөйләшәсең, киңәшләшәсең, алар урынына үзеңне куеп карыйсың да, аларның яхшылыкларын синең дә кабатлыйсың килә. Китап укып елый белгәннәрнең күңеленә булмый каралык дигән Фәнис Яруллин. Чыннан да, бу зур ихтирамга лаек шәхеснең сүзләрен тормыш юлында зур маяк итеп кулланырга була. Китапта бит начар әйберләр турында язмыйлар. Аннан җаныңа азык, башыңа акыл, күңелеңә мәрхәмәтлелек орлыклары сала торган гыйбрәтле хәлләр турында язалар. Мин үзем мәсәлән Зифа Кадированың әсәрләрен укырга яратам. Анда гадилек, тормышка төпле караш, нинди генә авырлыклар очраса да сыгылып төшмичә, сабырлык белән тормыш юлын атларга өйрәтә. Аның "Сагынырсың мин булмам" әсәрен Мәйдан журналында басылып чыккач, без китапханәдән алып укыдык. Шул көннәрдән бирле инде, ничә еллар узса да, мин ул әсәрнең төп герое Сөмбелнең тырышлыгы, сабырлыгы аша барлык авырлыкларны җиңә алуын үземә үрнәк итеп куям. Мәктәпне тәмамлап, Казан Федераль университеты студенты булгач та мин авылым китапханәсе белән элемтәне өзмәдем. Мондагы бай китап фондында мин укуда кирәк булган китапларны, реферат, курс эшләр өчен кирәк булган барлык материалларны һәрвакыт шушы китапханәдә таптым. Бүгенге көндә инде мин балалар бакчасында эшлим. Тормыш иптәшем белән 2 кыз тәрбияләп үстерәбез. Аларын да китапны, матур әдәбиятны яратырга, китаплардан ничек файдаланырга икәнен өйрәтәбез. Гаиләбез белән китапханәдә еш булабыз. Эшендә дә китапханәнең роле бик зур урын алып тора. Балалар китаптан тәм таба дигән язучы Нәкый Исәнбәт. Зур, иркен, балалар өчен җиһазланган бүлмәгә кереп, китап патшалыгында кунакта булабыз. Балалар белән бергәләп компьютерлардан мультфильмнар, әкиятләр карыйбыз. Аларга китапның җуелмас хәзинә икәнен кечкенәдән күңелләренә салабыз. Килегез китапханәгә, әдәби мирастан файдаланыгыз.